Бүгінгі темабыз рубль бәйесі түшкенде финанс хәлетін ничек саклап қалырға. Бу турда финанс белгече Ләйсән Харисова сөйләп китәр. Ләйсән, исәнмесез? Рубльнең бәясе ни өчен төшә? Бу хәл нәрсәләргә бәйләп аңлатыла? Хәерле көннәр, исәнмесез? Дөресен әйткәндә, аның сәбәпләре бик күп. Дип әйтергә була инде, ләкин иң беренче сәбәбен әйтергә була менә хәзерге көндә булган коронавирус пандемиясе бик йогынты ясый. Ни өчен дигәндә, безнең бу инде шир бар бөтен дөньябызны яулап алды. Һәм инде әлбәттә күп кенә эшчеләр дә инде эштән китәргә мәҗбүр дип әйтәм инде шир аркасында. Шуның аркасында безнең күп заводлар тукталды. Бездә генә түгел, Россиябездә генә түгел, әлбәттә Европа илләрендә, чит илләрдә, Кытайны карасагыз, күп кенә производство җитештерү заводлары тукталды. Шуның өчен безнең импорттан әлбәттә импортта инде бик кими. Импорт булмагачлан безнең шулай ук безнең илдә дә производстволар начарлана дип әйтик инде. Шунысы да йогынты ясый. Шир күп әлбәттә. Иң беренче сәбәп дип атарга була әлеге коронавирусны. Икенче сәбәбе әлбәттә инде безнең нефть бәясе үзгәрү. Ул турда яңалыклар күп йөри. Безнең бер баррель өчен баррель бәясе әлбәттә аның суммасы әлбәттә кимеде. Ни өчен дигәндә, экспортта юк. Менә бу шул ук пандемияга бәйле инде. Пандемия булганнан соң безнең әлеге нефть кара алтын дип әйтәбез инде. Кара алтынга сорау да юк. Һәм инде шуның аркасында шул сәбәпле безнең әлбәттә инде нефтьләр менә бу запаслар дип әйтәгән әлбәттә күп, сорау юк, һәм шуның аркасында аның суммасы кими. Аның суммасы кимегәч, безнең әлбәттә рубльнең бәясе әлбәттә төшә. Финанс хәлетін саклап калу өчен сез нәрсә киңәш итәсез? Һәр кешегә, хәзер инде күп кеше аңлагандыр. Инде алдагы тормышта инде алга таба яшәү кирәк. Һәр хезмәт хакыгыздан 10% булдырган кеше күпме булдыра, шул хәтле 20-30% яисә 50%-ныдыр үзегезнең финанс мендәре өчен алып куярга кирәк. Нәрсә ул финанс мендәре? Ул сезнең менә бу 3 яисә 6 айга җитәрлек запас акчагыз дип әйтик инде. Мәсәлән, сезнең ничек санарга аны? Менә айлык сезнең чыгымнарыгыз аена әйтик 20 мең икән. 20 меңне тапкырыйсыз 3 айга, ул димәк 60 мең дигән сүз. Әгәр дә инде 6 айга саклап каласыз икән, димәк 20-ны тапкырыйсыз 6-га, ул инде була 120 мең. Менә шул акчаны сез үзегез саклап тотырга тиеш. Аны тотырга кирәкми. Ул сезнең запас, сезнең саклаучы парашют булып торырга тиеш. Мәсәлән, шундый ук пандемияның менә икенче дулкын дип сөйләшәбез бит инде, икенче дулкын килеп чыккан чакта, ул сезнең тотарга акчагыз бар булып тора. Менә шул иң беренче киңәш. Шулай ук инде менә бу күп кеше сорау бирә, әлеге финанс подушкасын кайда сакларга, ничек дип сакларга дип киңәшләр идем, аны диверсификация ясарга. Диверсификация нәрсә дигән аңлата инде? Бу бөтен йомыркаларны бер корзинда сакламау дигән аңлата инде, ул 3 корзинга салырга. Мәсәлән, без әлеге финанс мендәрегезне бүлергә мөмкинсез 3 яисә 4 кисәккә, анысы инде һәр кеше үзе карый. Мәсәлән, күпме өлешегезне рубльдә, күпмесендер мәсәлән доллар, евро, һәм инде франкларда, анда һәр кеше үзе ни хәтле фантазиягә җитә, шул хәтле диверсификацияларга мөмкин. Минем инде киңәшем шул, инде күбрәк мәсәлән булырга мөмкин долларда сакларга, мәсәлән 50-60%-ыгызны, һәм инде калган процент өлешләрен саклап калырга рубльдә. Ни өчен рубльдә да сакларга киңәш итәм, чөнки хәзерге ситуацияда шул ук вирус вакытында дип әйтик инде. Булырга мөмкин, менә сезнең төн җитте, акча кирәк, каян алырга акча, менә шул рубльләрегез, безнең бит инде Россиядә бар рубль бит инде күбрәк кулланыла. Инде экстренный рәвештә нәрсәләр чыгып аласыз булса, рубльне барып шул рубльгә әйбер сатып алырга була дип әйтәм инде. Инде сезнең долларны ни өчен долларда сакларга киңәш итәм, чөнки анда инфляциясе әзрәк, һәм инде безнең доллар барыбер дә рубль белән чагыштырганда, ул барыбер дә ныклырак валюта дип әйтәсе килә инде. Ләйсән, бик зур рәхмәт.